Һаумыгыз кадерле был видеоны караучылар. Таныш булайык, мин Инвир Хисамидинов, Капыл туй гаилә йортының җитәкчесе. Безнең компания тик милли туйлар оештыра. Бурыннан килгән гореф-гадәтләргә таянып, заман талапларына ябып биргән туйлар ул безнең юнәлеш. Ниһаять, февраль урталарында Санкт-Петербург каласында үткән Total Soul фестивалендә катнашырга туры килде. Бөтен дөньяның төрле яктарыннан килгән туй белгечләре белән аралашкандан соң, илһамланып, өр-яңы проект булдырырга уйланык. Әгәр дә һез 2015 елдың туй мизгелендә стильле, рухлы башкорт туйы оештырырга йөрисез икән, улайһа, үзегезнең мөхәббәт тарихыгызны, фотоларыгызны ошо адреска 15 мартка тиклем җибәрегез, дуслар. Әйткәндәй, конкурста еңеп чыккан яшьләргә туйларын оештыру һәм үткәрү өчен махсус шартлар тудырырбыз. Бик күп ташламалар һәм бонуслар бар. Дуслар, ятып калмагыз. Шундай тәкъдимдәр көн һәйин булмай.